Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры яңа сезонда халкыбызның легендар җырчысы Әлфия Авзалова турында спектакль чыгарырга җыена. Әлеге вакыйга уңаеннан біз бүген аның кызы Әлфия Авзалова фонды җитәкчесе Зөлфия Нигъмәтҗанованы студиягә чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Зөлфия ханым. Хәерле көн. Біз сізні студияда көруіңізге бик шатбыз. Һәм тамашачыларыбызда шундай фикердә дип уйларга кирәк. Чөнки сез безгә Әлфия апаның истәлекләре турындагы хәбәрләр генә түгел, үзен дә хәтерләтәсез. Рәхмәт. Сезгә әйткәннәр бармы сүз уңаеннан, әниегезгә шуй барасыз торган сайын дип? Әйтәләр инде, күбесе әйтәләр, таныйлар. Кояш күзлеген кисәм дә, кич шуның белән җирсәм дә, бөтенсе әйтәләр, сез Әлфия Авзалованың кызы түгелме? Әйтәм, әйе, мин әйтәм шул. Бик шап барасыз дие. Мин әйтәм, шулай инде картая бара, шап барам инде, Аллага шөкер. Шулай булсын, әниегезнең яраткан кызы, яраткан истәлеген саклаучы, төп истәлеген саклаучы кеше буларак беләбез без сезне. Туган авылында сезнең башлап йөрүегез белән, тырышлык белән аның үзәге ачылды. Анда Казан кунакларына түгел, казанлылар үзләре дә бик теләп йөриләр дип уйлыйм, чөнки анда Әлфия апаның рухы, Әлфия апаның киемнәре, Әлфия апаның үзен күз алларга була. Һәм аның исемендәге фестиваль өченчесен үткәрдегез бугаймы? Гран-прилары билгеле булды, аның дәвамчылары дип әйтәбез без аларны, әйме? Тагын ниндидер бер яңалык бар дип ишеттек. Камал театры безгә бүләк әзерләп дөрес. Ни булсыз? Ну беләсезме, аны теге ничек инде секрет дигән әйбер иде. Сер түгел хәзер. Бүтін кеше белә башлады, бүтінсі шалтыраталар миңа, бүтінсі сырыйлар. Менә нишләп син бер сүз әйтмисең, шулай куялар икән. Камал театрында Аллага шөкер, менә хәзер куя башлыйлар дип уйлыйм. Эшлиләр, теге постановка буенча. Дәвам итә, режиссер эшли башлады. Һәм артистлар хәзер рольга ничек әйтим дә, уже күп артистлар миңа шалтыратып, Зөлфия апа, менә Әлфия апа язган китабы бармы сездә? Мин әйтәм, татар телендә бөтенләй бетте, тагын мин әйтәм чыгарырга кирәк. Эш телендә чыккан иде хәтта. Эш телдә чыкты, рус телендә, инглиз телендә һәм татарча, татар телендә. Менә татар телендәге бөтенләй таралды, чөнки яңадан чыгарга вакыт җиткән дигән сүз. Бөтен теге без бит аны сатмыйбыз. Без аны бүләк итәбез. Гимназияларга, библиотекаларга, архивларга бөтенсенә таратабыз. Аннары теге кем фестивальләрдә лауреатларга таратабыз бөтенсенә. Димәк, спектакль булачак инде, әйме? Курчак театрында спектакльне күрдек, балалар күрделәр, таныдылар Әлфия апаның кем икәнлеген, җырларын ишеттеләр, әйме? Һәм монда инде безнең олырак тамашачылар өчен спектакль әзерләнә дигән сүз. Алла бирсә, бик кызык булырга тиеш дип ышанам. Чөнки режиссер мине әле пока ничек әйтим, әлегә чакырмады үзе янына. Әзер булган оешканнан соң инде. Менә шулайдыр дип уйлыйм мин. Сез менә чыннан да бик зур тырышлык куясыз Әлфия апаны оныттырмас өчен, чөнки тормыш бит инде ул, әйме? Тормыш бара үзенчә, яңа вакыйгалар барлыкка килә, яңа кешеләр барлыкка килә. Менә легендар җырчыны, татарның карап торган легендар җырчысын оныттырмас өчен, чыннан да сез бик зур эшлисез. Һәм ике ил арасында җырып эшлисез дип уйлыйм яны, әйме? Авыр түгелме? Кай вакытта теге авырыксынмыйсызмы? Кайтасы бар, киләсе бар, эшлисе бар дип. Менә анда минем бит оныкларым, кызым шунда тора, һәм шуңа күрә ярты елга бер мәртәбә миңа туры килә, алар янына барып сагынам бит инде балаларны да. Шуңа күрә ярты елга бер мәртәбә барып, алар белән бер ярты ай яшәп кире кайтам инде. Әлбәттә инде билет хакы бик зур, шуңа күрә кызыма рәхмәт. Заманаларда бик авыр. Хәзер теге турыга туры барып булмый. Шитилгә хәзер инде Төркия аша бөтенләй бик кыйбатка төште хәзер. Шуңа күрә Аллага шөкер, балалар әйттеләр миңа, үзебез кайтабыз, син килмәсәң, без үзебез кайтабыз дип. Хәзер инде менә минем аныгым Хава, Ева, һәм аның җегете, мин аларны чакырдым, Альбина Мунировна Насырова чакырган иде Бала Сити дигән мәктәпкә укытырга инде. Безнең кызга ошый теге җегетенә мин вообще моннан бер кайда китмим ди. Менә мин әйтәм, Америкага баралар безнекеләр, булар монда кайталар. Күрмәгәннән күрәсе килә. Вот. И мин Аллага бирсә өметләнәм, минем кызым икенче ыныкларым белән монда кайта
айталар. Бүгін сөйлешкен сүзләребез дә Әлфия апаның рухына ирешсен, рухы шат булсын. Без аны ынтасы кешеләр түгел, татарның ынтасан шәхсе түгел ул. Шуңа күрә сезгә дә бу эшегез өчен бик зур рәхмәт.